Презентациябыз исеме Шекспир жиренде, Тухай телінде. Көптен түгел Русия Думасы туған телләрне ихтияри укытын канунын кабул итте. Бу вакыйга Татарстан хөкүмәтенең дә, халыкның да татар телен саклый алмавын күрсәтеп тора. Татар теле язмышы бүген бер вакытта да булмаганча чит илдәге диаспораларга бәйле. Бу сәбәпле җәмгыятебездә мөһимлек буенча беренче урында татар теле проектлары тора. Һәм проектларыбыз арасында иң яратканыбыз татар теле дәресләре була. Иң әһәмиятле проектларыбыз берсе Марат әйтеп үткәнчә безнең татар телен саклау, татар телендә сөйләшү, татар телен укыту мәсьәләсе. Һәм моның өчен без Лондонның иң мөһим мәчете бу Король 6 Джордж тарафından açılgan. O zaman da bir tarihi bir meşrit. Onun bilen anlaştık, kiliştik. Onlar bizge orun bireler. Onlar bilen kiliştik. Mine anda derslerimizin, Tatar dili derslerinin kurslarımızdan da başlayacağız. Tatar dili dersliği, mine şiit auditoriyada bizim Tatarşa eğitimli dersliği yok iken. Bulsa da, onlar Rusya hem Tataristan jirligi için hazırlangan, hem şulay turmuştan zaman taleplerine cevap vermeyin.